Татарлармыни сез? Да, татарлар. Иваново татарларымы? Юк, татар Иваннары. Татар малайларыбыз. Да. Без Татарстаннан. Безнең Менә бөтен авыл кызлары шәһәргә качып бетте. Өйләнергә кеше юк. Ярты авыл егетләре буйдак. Менә шуның өчен безне председатель Акрамыч Иваново кәләшләр шәһәре дип Менә шушы Иваново шәһәреннән бөтен авылыбызның буйдак егетләренә хатыннар алып кайтырбыз дип безне монда Иваново шәһәренә хатыннар алып кайтырга дип алып килде. Оф. Көчкә җырып чыктың син моны. Бу синең өйләнә торган кәчтүм индеме? Сабантуйга киеп йөрим. Һә, рәишкә. Минем уйлавым буенча, егетләр, ул Иваново кызлары сезнең авылга кайтмас. Нәрсә? Нәрсә нәрсә түгел, сезнең авылда эш юк. Алай димә! Алай димә! Безнең авылда дояркалар 15 мең алалар. Ого! Ярты елга.